Хәерле көн һәр барчагызга да. Менә тагын кухнямнан бер кызыклы нәрсә сөйлим әле. Мин голубцы эшлим. Голубцыны аны бөтенебез дә эшли, һәркем үз көенчә, үз халәтенчә эшли. Минем голубцыем, мин обычно озынча рис выбирать итәм. Тауык итеннән. Ит турап салам мин. Пешкән итне вак кына турыйм да, эченә рис, кишер теркадан чыгарам, май салам һәм һәрбер блюдога мин грецкий орех салам. Грецкий орехны ваклап кына менә начинка эченә салам. Аннан инде вперед! Голубцыларны начинять итәбез. Мин яратмыйм бик зур голубцы. Менә аның бәләкәй битләренә бәләкәй әз генә салам. Ана шуннан нинди лист чыга, шунарга тәгаенләп мин аның салам эшлеген. Ит монда тауык ите, пешкән ит, вак кына туралган. Һәм инде бар монда грецкий орех та. Хозяйка һәркем үзенчә пешерә, үзенчә ясый. Мин менә шулайрак ясыйм. Берсен дә әрәм итмим. Әгәр инде ватылган, сындырылган рубашкалар булса, мин аларны 2-3 белән бергә кушам. Һәм ул әрәмгә китми, ыргытылмый. Чөнки кәбестә, пешкән кәбестә ул булай да тәмле. Менә шулай ваклап, кысып кына мин аларны тезәм. Менә шулай. Хәтта мин пешергән менә бу ниләрендә, буларында ыргытмыйм, аларны ваклап, азакта шушы кәбестә голубцы эченә салам. Әлбәттә инде тәмләткечләр кушам. Менә шундый бәләкәй генә голубцылар була. Берәр кубик салам бу массаның эченә пешкәндә. Тәмле була. Менә кызык өчен фарш белән бөтенебез дә пешерәбез инде. Ул инде безнең элек-электән калган, әйтик инде элек-электән килгән рецепт. Менә ит белән дә пешереп карагыз сана. Шундый бәләкәй генә голубецлар. Җырлыйбыз. Бик матур җыр бар. Татарстанның халык артисты Резеда Шәрәфиева җырлый ул җырны. Онытылган җыр. Аны бәлки күбегез ишеткәне дә юктыр. Ике ялгыз дип атала. Яраткан, бу җырны яраткан дусларым да бар. Ике ялгыз. Ике ялгыз яши бер авылда, исемнәре Рәеф, Рәбига. Сөйлим әле сезгә мин шуларның газиз мәхәббәте турында. Бала чактан бергә үсеп алар, бергә уйнап, бергә сөешеп. Егет батыр, кыз шундый сылу, кайберәүләр йөрде көнләшеп. Тәрәзәләрендә сүнмикән төн ут, берсен берсе көтә, ул юкта юк. Ишекләрен инде япмыйлар, ачык килеш ялгыз йоклыйлар. Ике ялгыз алар бу авылда, түбән очта яши Рәбига. Югары очтан төшеп шул Рәефе, хәл белергә килсә ни була. Күршегезгә килдем дигәне булып, Рәбига да килсә ярыйлар. Үпкәләре көчле бер-берсенә, гаепләре читтә карыйда. Тәрәзәләрендә сүнмикән төн ут,
Берсен берсе көтә, ул юкта юк. Ишекләрен инде япмыйлар. Ачык килеш ялгыз йоклыйлар. Берсе карчык, берсе бабай хәзер нахак сүздән ялгыз калдылар. Ишек алларында бәпкәләр юк, бәпкәсез каз кебек моңлылар. Кергән җилләр кире чыгып китә, ян таба алмый яллар җанына. Ике өйдә мендәр белән түшәк, киләнәлми назга җылыга. Тәрәзәләрендә сүнми көн төн ут, берсен берсе көтә, ул юкта юк. Ишекләрен инде япмыйлар. Ялгыз ачык килеш ялгыз йоклыйлар. Менә шушындый җыр ялгыз калырга язмасын. Нахак сүзләрдән иң алама нәрсә менә шушы. Мен инде хәзер голубцаларны тезеп бетерәм дә, менә бу калган буксакларны ак кына турап эченә салам, эченә сливочный май салам, аннан шул калган менә кишерләрне салам. Бер кубик әйттем инде.